Бу атна бейік татар шағыры Ғабдулла Тукайның туына 136 ел тулуга багышланган чараларга бай булды. Башкалабызда район авыл җирлекләрендә, хәтта республикабыздан читтә дә Тукайны искә алдылар. Күренекле шәхеснең тормышында зур роль уйнаган Арча төбәгендә шигърият бәйрәме һәм Тукай марафоны 2022 булып узды. Район мәдәният йорты мәйданчыгында интерактив зоналар эшләде, аларда бейік шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗаты күрсәтелде. Ғабдулла Тукайның бала чагы Җайыктагы Мытыйгыя мәдрәсәсендә укыган, Казандагы Шәрек клубында иҗат иткән чырын театраль күренешләр аша карарга мөмкин булды. Печән базарда шул чыр мөхитен тудырып эшләнгән иде. Ғабдулла Тукай әкиятләре геройлары Шүрәле, Кәҗә белән Сарык, су анасыннан торган фотозоналар эшләде, теләгән һәркем фотога төшә алды. Шигърият бәйрәмендә татар зыялылары, Татарстан язучылар берлеге әгъзалары, Татарстан Республикасының Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ләбиб Лерон һәм тагын бик күп кунаклар катнашты. Ай шикелле балалар күңеленә үтә торган, балалар күңеленә саклана торган, ятлый торган шигырьләр язып язсын дидем.